яшьләргә мин менә дөресәгәндә азрак пессимизмга элек бирелгән идем. Не, бер 3-4 ел элек инде. Но менә бу яшьләр белән сөйләштем, төне көне алар белән сөйләшәм, аларны менә чынлап та татар милли хәрәкәте турында да мәгълүматлар, информациялар бар. Тарих буенча да дөресәгәндә шуна менә бүген татар теле дәресләре буенча инде дәрескә аның методикасын ничек укытуны карарга дип кергән, мине шатландырды. Анда менә 10 кешедән берсе генә менә татарча начар сөйләшә, начар аңлый торганы. Калганнары менә теге әзмәз булса да дежур фразалардан ничек булса тырышалар, татарча җөмләләр, татарча сүзләр берсе аралашырга. Аермалары буларак бар инде. Ул вакытта безнең рух та көчле иде, милли хәрәкәттә без янадыр, энтузиазмда, күңелебездә Татарстан суверенитеты өчен, татар теле өчен, татар дәүләте өчен дип азатлык та инде без инде шундый дия. Бүген көндә дә бик креатив татар милли җанлы наш бөтен 180 кеше арасында мин уйлыйм 5% бар. Милләт өчен эшли торган, үзләренә кайтып, татар милли яшьләр оешмаларында татар яшьләренә төрле чаралар оештырырга, аларны чынлап та тәҗрибәдә уртаклашалар. Менә тәртип ягыннан да, ягыннан да тәртиплерәк дип уйлыйм инде.